Менә Канаклыда, урамнарда магазиннар, кибетләр. Бу кибетләрдә нәрсә генә сатмыйлар, күбрәк текстиль, шулай ук тиридән эшләнгән туннар, курткалар. Бүген нигәдер әле кешелек юк. Күбрәк монда Азербайҗан халкы, Дагестан халкы килә, татарлар да чырый. Алар җәйгә киләләр, җәй буе эшлиләр. Май, июнь, июль, август, сентябрь. Алар эшләп кала, аннары инде октябрьдә монда җил, яңгыр. Алар иләренә кайтып китә. Менә сезгә игътибар итсәгез иде, күрсәтәм. Менә шунда яшәүче сатучыларның яшәү рәвешен күрәсезме? Менә икенче этажда тәрәзәсе булмаган трущоба йортларда бер бүлмәдә 5-6 кеше яши. Аларда бернинди уңайлыклар юк, күрәсезме? Алар шунда прачкада, ашарга да пешерә. Күрәсездер инде. Кирләр илгәннәр. Әнә икенче этажда яшертен генә төшерәм, күрмәсеннәр. Монда да әнә башланды. Йортлар кебек, белмим, бәлки шундый уңайлыклары булмаган бина эзләредер. Әмма ләкин мин моны бөтен уңайлыклары булган йорт дип әйтә алмас идем. Тагын шуны әйтәсем килә. Безнең номерда Үзбәкстаннан килгән ханым эшли, җыештыра. Ул миңа әйтте, аена $400 түлиләр. Үзбәкстанда аның 2 баласы калган. Ире башка телдә слесарь булып хезмәт итә. Аларның да хезмәт хакы $400. Алар да менә шулай бүлмәсен бар, уңайлыклары булмаган бүлмә алып торалар 4 кеше. Аена $100 түлибез дип әйтте. Шушы акчаны лираларда түлиләр дә, алар долларларга күчереп Үзбәкстанга саталар. Бик ошатам, эшне димәде. Игә кайтасым килә, Россиягә эшкә барасым килә. Төркиядә эшләгәнче дип зарланып утырды. Менә шулай. Әгәр дә инде курорт җирләрендә эш кызыксындырса, менә шушындый шартларда яшәп $400 алырга теләгез булыр иде. Мин булмас иде. Әйтәләр бит, чит илдә солтан булганчы, үз илендә олтан бул дип.